Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala şuшы günlerimizni mübarek kılıp, şuşunda kelgenen için Allah Teala bizning günahlarımızı kechira ko'rsin. Bugungi ibodatlarimizni qabul qilsin. Günahlarımızı kechira ko'rsin. Allah Teala bizga dunyolikda dunyo baxtli, oxiratda oxirat baxtlari nasib etsin. Xalqimizga, bizga, ummatimizga Allah Subhanahu ve Teala tawfiq, hidayet, istiqomat to'g'ri yo'llar nasib eylesin hamdaki Allah'ın koşkanların ötep kıyganlarından tıyılıp yaşarıga nasip etsin. Etken her bir hamd senelerimiz, muhterem kardeşler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken her bir salavat şerifelerimiz, indi Allah Teala kabul kılıp Allah için ecir sevapların bizge nasip etsin. Muhterem kardeşler, bugün sileşip bitesi kelgen sözüm bulur idi, özürek tilegen idim bir aybir turunda, ama ikinci aybir turunda silerge mecbur buldum. Bugün biz yaşıp getirimiz muhterem kardeşler, kişinin canın alı turunda, kişi ötürü turunda. Bilgenigizçe bugün Cuma günü Yeni Zelandiyada iki meçitte namaz okugan vakitte Müslümanlarga hücum yasadılar. Kırıklap Müslüman kişisi halak buldu. Kim hücum yasagan? Onlar indi elbette onlar özleri Müslümanlar tugul. Onlarını kim diye betirge de bilmeyim. Teröristler diye betirge mi? Kişi ötürüçüler diye betirge mi? Onlar faşistik fikirde yatırganlar. Yani ak kişiler üstünlerek deyip, ham kalgan kişiler inde tübenerek diyen şunday bir faşistik fikirde yatırganlar. Şulay yok. Onlar ak kişilerinin şuşu dünya kulem cingülerin avtomatның magazinlarına yazıp koyganlar. Anda hatta var rusko-turetskiy vaynada baranda Ruslar bilen Türklerin soğuşkan soğuşı Rus tilinde yazıp koyganlar. Yani Müslümanlarını cingen bir bilgi bularak indi. Özleri aytlar alар biz bunu işledik diler. Stockholm'da 17. yılını bulgan teraktga açuu itip işledik diler. Şunday özleri atıylar. Hem şuşu Müslümanlarını ötürünü alар indi to'g'ri efirda YouTube'da yazdırıp barganlar. Anın videoları var internette. Mana shunday bir zo'r fajiga bo'la muhtaram kardeşler. Bugungi kunda şoňa görä bugün siýaşyp bilesim kelgen idi. Şuşu kişini ötürü canın alu kan kıyı turunda. Çünki egerde Müslümanlar bir nerse işlese, şulay bit. Bu bütün Müslümanlarga tap bolup düşe. Mesela Müslümanlar birer indi terakt yasasalar diп aytganda, anı bilmem, kaybirse terakt diп atarga bola, kaybirsin yok. Meçitlerde vaga silerge, terörizmga karşı, ekstremizmga karşı vaga silerge bizge emir kile. Şulay bit. Ama bugungi kebek terakt bu şulay yok vaga silerge bizni mecbur eterge tiýiş. Bizni gene tugul, ama şuşu başka din vakillerinde, şolay şirkewlerde, sinagogalarda hem başka yerlerde. Çünki terörizm ol biz oylap tapgan aýber tugul. Müslümanlar oylap tapgan aýber tugul. Hem anı biz gene kullana turgan aýber tugul. Hem elbette indi nindidir bir kişi ötürilse, ya bulmasanda nindidir terakt yasalsa, elbette munda Müslümanlarını gına silep, başkalarını silemeske bizning hakkımız yok. Bu gadillik bulmaz idi. Şoňa görä de inşallah bugün näşuşy siýaşyp giteribiz muhterem kardeşler. Kişi ötürü turunda can alu turunda. Niye için? Çünkü soňky wagtda kişi ötürüler elbette bir köpeýdi. Heminde kişi ötürüni bir nersege de sanamylar. Şunday bir jingilgene aýber kebek ol kelip çyga. Hatta öz balalaryň ötürü uçraklary da bek köp. Şulay bit. Mene soňky wagtda gana öterge tillew uçraklary da bek köp. Hali mene Moskowda tabılgan şulay bit. Kız bala anasa taşlap ketken. Şulay bit indi karamagan, sileşe de bilmey, açtan ölüp yatkan wagtda kelip tabalar balany. Şulay bit. Ana ol şulay ötürü anyň içinde şulay dip açarlar.
попытка убийства дип аның эченә ашалар. Чөнки кешене калдырып киткәнсең икән син, ашатмыйча, эчертмичә шулай бит инде. Шулай ук син аны үтерергә теләгәнсең дигән сүз. Бар хадис. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям җәһәннәмдә күрә хатын кызларның азапланганын. Нәрсә өчен дип сорагач, ул әйтә, бу хатын кызлый үзенең мәчесен бәйләп куеп, ашатмыйча, эчертмичә үтерде ди. Шуның өчен тәмугка керде ди. Үз баласын ашатмыйча, эчертмичә үтерсә кешегә нәрсә була? Тәмугтан да югарырак нинди урын бар икән тагы? Тәмугтан да тирәнрәк. Мәче үтергән өчен кеше тәмугка керә, ашатмыйча, эчертмичә. Бала үтергән өчен кеше нишәтәләр икән? Менә шуңа күрә мондый очраклар, мөхтәрәм кардәшләр, хәзер бик күбәйде. Кешенең җанын алу шулай бер нәрсәгә дә тормый. Һәм менә шушы кешенең кыйммәте турында, җан алуның ни дәрәҗәдә гынаһлы икәнен иншааллаһ бүген сөйләшеп китербез. Без инде теге җомгада безнең ул мәсьәлә булган иде, дәрестә булган иде. Кеше үтерү, җан алу турында, зур гынаһлар турында без сөйләшкән идек. Иншааллаһ инде менә бүген шушы җомга вәгазендә дә шуның турында сөйләшеп китербез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Валлази нafsi бияdihi ла qatlу mu'min a'zamu 'inda Аллаһи мин завали д-дунья." Аллаһ Тәгалә белән ант итәм дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мөселман кешесенең җанын алу ул шушы дөнья бетүгә караганда начаррак ди. Дөнья бетүгә караганда начаррак ди. Мөселман кешесенең җаны һәм гомумән кеше гомере Аллаһ Тәгалә каршында бик зур хөрмәттә. Хөрмәт дигән сүз, менә татар телендә хөрмәт, уважение шулай бит. Әмма хөрмәт ул нинди сүздән килеп чыккан? Харам дигән сүздән. Гарәп сүзеннән хурма ул харам дигән сүз. Харам. Хөрмәгә каян килеп чыккан икән, анысын да әйтә алмыйм. Хөрмәгә белмәм. Хөрмәт ул хурма, хурматун, ягъни тыелган дигән сүз. Харам дигән сүз дигән мәсҗидул харам. Бу харам мәчет дигән сүз монда кирергә ярамый дигән сүзме? Харам дигән сүз, димәк, бу хөрмәт белән харамның аларның нигезе бер. Хөрмәт дигән сүз, димәк, бу әйбергә кагылырга ярамый. Дуңгыз харам, әмма ул хөрмәтле түгел. Дуңгызның харамлыгы ул пычрак шулай бит. Ул начарга шуңа күрә ярамый кагылырга. Әмма бар әйберләр шуның кадәр чиста, пак, аларга кагылырга ярамый. Мәсәлән, тизәккә кагылсаң, кулың пычрана. Ак күлмәккә кагылсаң, ак күлмәк пычрана. Димәк, икесенә дә кагылырга ярамый. Хикмәт нәрсәдә? Берсендә үзең пычранасың, берсендә син аны пычратасың. Менә кешенең хөрмәте аның харамлыгы шунда, син аны пычратасың, үзеңне түгел. Дуңгызга кагылсаң, син үзеңне пычратасың. Менә аның хөрмәт белән харам нәрсәдән аерыла. Димәк, әл-мәсҗидул харам ул чиста, син аны пычратырга тиеш түгел. Әмма инде харам дип әйтелгән икән, мәсәлән, шәраб, вино, димәк, ул сине пычрата. Менә монда мөхтәрәм кардәшләр, кешенең хөрмәте дә шуның кадәр ки, ул шуның кадәр зур, ул харам, аның каны, малы, намусы шулай бит харам бер-беребезгә, чөнки син аны пычратырга хакың юк. Аңа кагылырга синең хакың юк. Ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан сакланган һәм якланган зат булып тора. Шуңа күрә бу дөньяның бетүе Аллаһ Тәгалә өчен хәерлерәк, чөнки бу дөньяның Аллаһ Тәгалә каршында кадере юк. Бу дөнья ул дөнья дип атала. Дөнья дигән сүзнең мәгънәсе нәрсәдә? Әднә, төптәге бер дөнья дип атала. Дөнья дигән сүз төп дигән сүз. Төптә нәрсә була? Бүтән пычрак төпкә утыра. Шуңа күрә кешегә озак йокларга да ярамый. Озак йокласа, аягында утырган пычрак аның тәне буенча тарала башлый. Безнең аста утыра пычраклар каныбызда бер-бер җыела. Һәм ул тарала башларга мөмкин. Шуңа күрә аста дигән әйбер төпкә утыра. Менә шушы дөньяда ул төп дигән сүз, монда пычрак. Менә шушы сүзләрнең мәгънәсенә карап без мөхтәрәм кардәшләр аңлый алабыз. Һәм шуңа күрә бу дөнья җимерелсен, бетсен, кырылсын шулай бит. Бу җир йөзендәге бер нинди кыйбатлы әйбер дә, бер бина да, бер ниндидер
картина шулай бит, сәнгать әсәре, берсе дә кеше гомеренә тормый. Бер әйбердә. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Кәгъбәтуллада ди. Минем өчен Кәгъбәтулланы җимерү хәерлерәк кешенең гомерен алуга караганда ди. Хәтта Кәгъбәтуллада, мөхтәрәм карашлар, кеше гомеренә тормый. Менә шул дәрәҗәдә Аллаһ Тәгалә каршында кеше гомеренең кадере. Димәк, син кеше гомерене аны аларга түгел, аны алам дип уйларга да хакың юк синең хәтта. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям икенче бер хадисендә әйтә: "Әүвәлу ма юқта бәйнән наси фи дима." Кыямәт көнендә иң беренче булып хисап кылына торган әйбер кан өчен хисап кылыныр ди, кеше үтергән өчен. Гыйбадәтләрдән иң беренче хисап кылына торган әйбер ул намаз. Гынаһлардан иң беренче хисап кылына торган әйбер ул кан кыю. Менә монда икесендә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән хадисе бар. Әгәр кеше намазына җавап бирсә, калганы җиңел булыр ди. Һәм менә бу очракта да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям кан кыю турында әйтә, әгәр кеше кан кыймаса ди, ул Аллаһның рәхмәтеннән мәхрүм булмый ди. Әмма кан кыйган икән, аңа бер нәрсә булышмаячак ди. Ягъни әгәр дә ул берәрсен үтергән икән, кан кыйган икән, аңа бер нәрсә дә булышмаячак бу кешегә. Бу сорауны ул үтә алмаячак. Бу гынаһның җавабын ул үтә алмаячак. Моны үтмәсә, шулай бит аның калганнарына барып файда да юк инде. Намазлар шулай ук. Намазны кеше үтә алмаса, калган гыйбадәтләрнең карап файда юк, чөнки бит үтә алмады ул. Ул үтә алмады, шулай бит иң төп әйберне дип әйтик инде, иң төп сорауны. Менә шуның эчендә шушы гынаһ өчен җавап бирү дигән нәрсә кыямәт көнендә, мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче кан өчен була икән. Менә уйлап карагыз, шушы гынаһның җаваплылыгын, кан кыюның. Кеше шуны аңлый, кичерә микән? Шуның өчен борчыла микән? Әйтик, мәсәлән, күпме төрмәләрдә кеше утыра. Кеше үтергән өчен, кан кыйган өчен. Ул үзенең гынаһын аңлый микән? Үзен менә шушы хәлдә хис итә микән? Җир тишегенә кирип китәр итеп хис итә микән үзен? Мин бит кешенең гомерен алдым. Мин бит кеше үтердем дип ул уйлый микән? Бик шикләнәм, мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки андый борчылу, ул андый тәүбә ул күп кешедә булмый. Бик сирәк кешедә генә андый тәүбә булырга мөмкин. Һәм Аллаһ Тәгалә андый тәүбә булса гафу итә. Ә менә кыямәт көнендә син инде моның өчен җавап бирергә туры киләчәк. Син бәлки бу дөньяда уйлыйсыңдыр, мин бер нәрсә эшләмәдем дип. Мин бер нәрсә эшләмәдем дип уйлыйсыңдыр бәлки. Әмма кыямәт көнендә моның өчен җавап бирергә туры килә. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ләү анна ахла as-сама'i ва ахла al-ardi ishtaraku fi dami mu'min la kabbahumullahu fin-nar." Шушы күк әһелләре һәм җир әһелләре бергә җыелып мөмин кешене үтерсәләр ди, иманлы кешене үтерсәләр ди, бөтенесе бергә җыелып, Аллаһ Тәгалә аларның бөтенесен дә алып тәмугка кертәчәк ди. Бөтенесен дә алып тәмугка кертәчәк. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шундый нәрсә бар. Әйтик, мәсәлән, шәһәрдәге бөтен кеше җыела да бер кешене үтерә. Суд монда нишләргә тиеш? Кемне утыртырга монда, шулай бит? Бер кеше үлгән, бөтен шәһәр моңа катнашкан. Кем бөтен шәһәрне утырта алмыйсың бит төрмәгә. Шуңа күрә бу очракта эшне ябалар. Дело закрывают. Ну, булмый бөтен кешене утыртып, шулай бит. Бу дөньяда алай ярамый. Әйтик, мәсәлән, вандализм булды ди. Әйтик, менә әйтик, Франциядә бара, мәсәлән, анда забастовкалар шулай бит инде. Урамда машиналарны яндыралар, кибетләрне ваталар, анда әйберләрне урлыйлар, бер кемне утыртмыйлар төрмәгә. Анда катнашкан ничә мең кеше, аның бөтенесен утыртып булмый бит инде. Шуңа күрә Аллаһ акбар, шул килеш кала. Ә менә Аллаһ Тәгалә каршында, әгәр бөтен кеше җыелып, күк әһелләре, җир әһелләре бер кешене үтерсәләр җыелып, Аллаһ Тәгалә дело не закрывает. Эшне япмый. Ул әйтми, ярар инде, бер кеше гомере ди, шулай бит, ул әйтеп әйтми. Күк әһелләрен дә, җир әһелләрен дә бергә алып тәмугка ыргыта. Бер кеше өчен. Урын җитә. Бер мөмин кешене үтерсәләр, бөтенесе бергә шулай бит инде, ала да тәмугка ыргыта. Бу Аллаһ Тәгалә кан кыйган өчен, кеше үтергән өчен аның каршында амнистиягә эләккән кеше юк. Күк әһелләре ул фәрештәләр булырга мөмкин.
Берсе дә амнистияга эләкмәячәк. Әгәр дә шушы гөнаһны кылсалар. Димәк, син дә качып кытыла алмыйсың кыямәт көнендә. Нинди генә кеше булсаң син, нинди генә изгелек кылсаң да син качып кытыла алмыйсың син. Бер кая да бара алмыйсың. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, инде Аллаһы Тәгалә каршында бер мөмин кешенең гомере, әгәр дә ул нахакка алынган икән, димәк, беркем дә коткара алмаячак шушы гомерне алучыны. Алар күпме генә булсалар да, саннары һәм сыйфатлары дип әйтик. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма яqtul му'минан мута'аммидан фаҗазаؤhu җаһаннам халидан фиһа ва ғадиба Аллаһу алейһи ва лa'анаһу ва а'адда лаһу ғазабан ғазима. Кем мөмин кешене үтерәм дип үтерсә ди, ягъни ният белән, преднамеренно була инде урысча шулай бит, ният белән үтерәм дип үтерсә ди, аның урыны җәһәннәмдә ди. Аның урыны җәһәннәмдә. Бетте. Башка әйбер юк. Беләсезме, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә кайбер вакытта каффараткә урын калдыра. Мәсәлән, ул әйтә, әгәр дә кеше булай эшләсә ди, Аллаһ Тәгалә аңа сайларга мөмкинчелек бирә. Ул әйтә, менә бер кылны азат итсен ди, яки анда ураза тотсын ди, яки садака бирсен ди, яки фидия түләсен ди. Аллаһ Тәгалә аңа каффараткә мөмкинчелек бирә. Әмма бар шундый гөнаһлар Аллаһ Тәгалә каффараткә мөмкинчелек бирмәй. Ул әйтә, урыны аның җәһәннәмдә. Бетте. Бүтән син бер нәрсә эшли алмыйсың. Менә кай вакытта кешене төрмәгә утырталар. Язып куялар, без права на амнистию диләр. Бетте, ул нәрсә күпме генә хат язса да, аннан чыкмаячак ул. Кайберсен төрмәгә утыртканда әйтәләр, мәсәлән, 15 ел, 5 елдан соң ул удо буенча чыгарга мөмкин, әгәр үзен яхшы тотса. Печать куела. 5 елдан соң ул хат язала, менә мин үзем әйбәт тоттым, аңладым, тәүбә иттем, мине чыгарыгыз әле. Әмма әгәр кеше мөмин мөселман кешесен ният белән үтерсә, менә бу Яңа Зеландиядә әлбәттә ул күреп торабыз аның ният белән үтерелгәне, ялгыш кына ул кирип атып чыккан кеше түгел шулай бит. Ул псих түгел, авыру түгел. Ул инде Аллаһ Тәгалә әйтә, аның урыны җәһәннәмдә ди. Без права на амнистию. Шуңа күрә бу, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук бик җитди әйбер. Ул анда мәңге калачак ди, Аллаһ Тәгалә аңа ачулы булачак, һәм аны ләгънәт кылачак, һәм аның өчен газап әзерләячәк ди. Әле җәһәннәмгә генә ташламый, ачу белән ташлый, һәм ләгънәт кылачак аны Аллаһ Тәгалә ул кешене. Ярар инде, нишләтәсең инде дип тәмугка кертми шулай бит. Ачу белән ләгънәт кылып ташлый. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, бер кешенең гомерен алган өчен инде шундый җәза. Әгәр дә ул кешеләрнең саны күбрәк булса, бу әлбәттә инде җинаятьтә аның тирәнрәк була. Без белгәнебезчә, менә шушы җинаятьтә 40 лап кеше һәлак булды. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде аларның урыннарын җәннәтле кылсын. Шушы аларның үлемнәрен шаһидләр үлеменнән кыла күрсен. Һәм аларның шушы җәзалаучылар, мин әйтмим, аларга инде Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылды. Аларны фәрештәләр ләгънәт кылды. Аллаһ Тәгалә әйтә, аларны шушы җир йөзендәге һәрбер җан иясе ләгънәт кылады. Үтерүче кешене Аллаһ Тәгалә, фәрештәләр һәм җир йөзендәге һәрбер җан иясе ләгънәт кыла мондай кешене ди. Ва лa'анахумул лагинун. Аларны бөтен ләгънәт кылучылар ләгънәт кылады. Шуңа күрә мин инде әйтмәс идем, теге ачу белән шулай булыгыз дип. Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте инде аларга төшкән. Әгәр дә алар кешенең канын кыялар икән, димәк, хан түгәләр икән, димәк, аларга Аллаһның ләгънәте төшкән бу кешеләргә. Моннан да зуррак җәза юк. Инде бу кешеләр, мөхтәрәм кардәшләр, үз җәзаларын ала күрсеннәр. Үз җәзаларын Аллаһ Тәгалә каршында ала күрсеннәр һәм башка мондый җинаять инде кабатлана күрмәсен, мөхтәрәм кардәшләр. Мөселманнар күп тибез. Миллиардтан артык мөселманнар 40 кешенең үлеп китсә, бер нәрсә булмас дип шулай бит. Теге сугыш вакытында, икенче бөтен дөнья сугышы вакытында, мин хәзер хәтерләмим, кем әйткәнен, Жуков әйткәндерме, Сталин әйткәндерме, кешеләр, солдатлар күп үлә башлагачтан, ничего страшного, еще нарожают дип әйткән шулай бит. Юк, Жуков сүзе.
ничего страшного, еще нарожают. Әмма, мөхтәрәм кардәшләр, 40 кеше үлде икән, ярар, ничего страшного, еще нарожают дип без әйтмибез. Аллаһ Тәгалә бер кеше гомере өчен җир һәм күк әһелләрен тәмугка керткәнгә, мөхтәрәм кардәшләр, без һәрбер кеше мөселман кешесенең нинди кадерле, нинди хөрмәтле икәнен аңларга тиешбез. Инде иншааллаһ рус телендә сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня я хотел рассказать проповедь про другую тему, но рассказываю про убийство. Потому что, как вам известно, уже слышали, наверное, сегодня в Новой Зеландии в двух мечетях были расстреляны мусульмане. Это сделали плохие люди, бандиты, террористы, если можно сказать. По другим известиям, это фашисты сделали, то есть они придерживались ультрарадикальных и правых идей, то есть они считали белую расу более превосходной, чем остальные люди, и поэтому они считали, что остальные, не белые, могут умереть, их можно убивать без причины. Они также сказали, что это возмездие за теракт в Стокгольме в 1917 году. Якобы тогда погибло их там 4 или 5 соотечественников в этом теракте. То есть они вот решили отомстить таким образом. Конечно, в этой агрессии вина мусульман тоже есть. Агрессия всегда порождает агрессию. Аллах Тааля в Коране говорит: «Бисмиллахир рахманир рахим, идфа биллати хия ахсан». Плати лучшим. То есть, если даже к тебе относятся с агрессией, ты должен относиться с миром. Потому что агрессия порождает агрессию. Ничего хорошего в этом не будет. И те мусульмане, которые, заблудшие мусульмане, которые, полагая, что они делают правильно, делали какие-то теракты в Европе, там, в Америке, неважно, или вот здесь у нас, они, естественно, породили другую агрессию. Против них же. Даже не против них, а против других невинных мусульман, которые просто жили, ели, пили, молились и так далее. Поэтому я не скажу, что мусульмане в общем целом, да, что они сами тоже в этом не виноваты. Есть определенная тоже вина, естественно, но вины тех людей, которые умерли там, а их около 40 человек, 40 мусульман погибли в этих мечетях, конечно же, их вины в этом нет. То есть они такого ничего не совершали. Но если бы мне сказали, как бы ты хотел умереть, да, если бы меня спросили, то это, наверное, умереть в мечети от рук злодея, залима, притеснителя. Это, наверное, лучшая смерть в этом мире сейчас. Что это может быть, так скажем, да? Ты пришел на намаз, а мы знаем, что когда ты идешь в мечеть, ты уже на пути Аллаха. Не в мечети, а на пути, даже если умираешь, ты уже на пути Аллаха. А ты находишься в доме Аллаха, в мечети. Поэтому, естественно, для них, для умерших вот здесь, это благо. Как бы это ни звучало, это благо. То есть перед Аллахом они продали свою душу очень дорого. Очень хорошо они сделку провели. Это лучше, чем умереть у себя на кровати от рака, простаты или от еще чего-то там, да? Это лучше, по крайней мере. Но те, которые это сделали, естественно, они это злодеи, это душегубы. И они за это, конечно же, получат наказание. Дорогие друзья, удивляет тот факт, что они снимали это все на видео, как в играх, в видеоиграх. Идет трансляция, оружие, и показывается, как он стреляет. То есть видно, что современные технологии, вот эти видеоигры, фильмы и так далее, накладывают определенный отпечаток на душах людей. Они, когда стреляли, возможно, даже не думали, что они стреляют в человека. Может, они думали, что это они не жизнь отнимают, а стреляют вот как в играх по бегущим мишеням или лежачим мишеням. Они даже не думали, может быть, что это люди. Понимаете? Вот там и суть фашизма. Когда
Гитлер или ему подобные люди убивали людей, они ведь не убивали людей, они думали, что это не люди. Понимаете? Вот когда идет религиозный экстремизм, да, в самом своем оголтелом виде, от религиозного экстремизма есть спасение. К тебе приходит экстремист религиозный и говорит: я тебя сейчас убью, ты неверный. Ты ему говоришь: ля иляха илляллах Мухаммад расулуллах. Он целует тебе голову и уходит. А когда приходит фашист к тебе и говорит: я белый, а ты черный, я тебя сейчас убью, ты можешь стать белым за минуту, чтобы тебя не убили? Ну, может быть, от страха, да? Может быть, есть такие редкие случаи, хотя сомневаюсь. Таких случаев нет. Приходит к тебе европеоид и говорит тебе, к азиату, говорит: мы, говорит, лучше, мы тебя сейчас убьем. Ты сможешь стать европеоидом сейчас за 1 минуту? Нет, не сможешь. От фашизма нет спасения. В отличие от религиозного экстремизма, от фашизма нет спасения. Понимаете, это самый худший вид всего, так скажем, убийства или терроризма и тому подобных вещей. Вот это, дорогие друзья, страшнее всего. А такие вещи, они сейчас, к сожалению, распространяются. Также распространяются убийства. Убийство, вот недавно был случай, нашли 2 молодых людей, не знаю, сожители ли, муж и жена, я не знаю, честно говоря. Но они не мусульмане, убитыми у себя в квартире. Они праздновали беременность убитой. Беременность убитой праздновали, позвали тоже 2 людей, молодую пару. Сидели, праздновали, не совсем, наверное, халяльно праздновали. В итоге 2 парня подрались. Во время этой драки у хозяина квартиры случился эпилептический припадок. И он упал. Хозяйка, то есть получается уже вот, может быть, так скажем, да, жена хозяина, хотела отомстить за своего мужа, взяла нож и воткнула в ногу этому человеку, с кем они дрались. Он вытащил нож и убил ее. Ну, то есть разозлился. Около 20 ударов у нее нашли на теле ножом. Потом тот начал очухаться, кто лежал в припадке эпилептическом. Он и его тоже убил, тоже сделал более 10 ударов ножом. Потом, естественно, они ушли со своей там тоже подругой. Понимаете, вот такие вещи, это очень просто. Если тебе воткнули нож, ну, это не значит, что ты должен взять и тоже 20 раз ударить человека. Понимаете? Это, я не знаю, даже мусульмане сейчас этого не боятся, на самом деле. Что творится там на Кавказе, да? У всех все с ножами ходят. Все. Но, ну, может, мясо любит, да? Я тоже вот немножко ходю с перочинным ножиком. Я мясо люблю. Он маленький такой. В Маджлиске идешь, жесткое мясо дают, ты достал свой ножичек, порезал, покушал. У них ножи нормальные. Явно не для мяса, то есть, да, они ходят с этим ножом. Мусульманин против мусульманина тоже может нож поднять. А пророк ﷺ же сказал единогласно, то есть тот, кто поднял меч, и тот, кто хотел защититься, тоже поднял меч, оба в аду, все, оба в аду, понимаете? Вот эти хадисы, эти аяты и святость жизни человека, к сожалению, сейчас уже потеряны. Потеряны, они не работают почему-то. Человек стал очень, так скажем, жестоким. Даже по отношению к самому себе, к своим детям, к своей семье. Иногда вот мусульман обвиняет в том, что они, например, режут баранов. Да? Мы, звери, режем баранов. Или корову, или верблюда. Реки крови во время курбана. Это зверство, говорят. А когда какая-то женщина идет и убивает собственного ребенка, аборт делает, это медицина. Культура-мультура. Правильно? Это все хорошо, это все правильно. И надо обратить внимание, что когда мусульманин режет этого барана, он спрашивает разрешение у Всевышнего. Он говорит: «Бисмилляхи, Аллаху Акбар». И Аллах Тааля говорит, пророк ﷺ говорит: если убиваете, говорит,
то убивайте хорошо. То есть, если режете барана, то делайте это хорошо. Острым ножом, не пугайте, да, и так далее, и так далее. Даже в этом случае мусульманин спрашивает разрешение. Это не зверство, это с разрешения Всевышнего делается. А когда не мусульманин, неверующий убивает корову электрическим током или стреляет ему в голову, это без разрешения, вот это убийство. Вот это зверство, понимаете? И вот от этого зверства происходит другое зверство, что ты не перестаешь различать корову, свинью, барана и человека. И ты говоришь то же самое. Кровь, сердце, кишки и так далее. Ты говоришь то же самое. Даже если мусульманин зарезал в своей жизни 1000 баранов, для него жизнь человека остается священной. Он дрожит, когда берет нож, например, ему говорят, убей человека, он дрожит. Говорит, я не могу, хотя он 1000 баранов зарезал, столько крови видел. Он дрожит, он боится, он не знает, что это такое. Потому что это с разрешения Всевышнего. Вот поэтому вот эта святость, эта религиозность, дорогие друзья, сейчас, к сожалению, пропала. Первый убийца, кто совершил убийство, это Хабиль, сын Адама, алейхиссалям. Хабиль убил своего брата, родного брата. И, дорогие друзья, все убийства на земле, что случаются, они все записываются Хабилю тоже. Он не мучается из-за убийства одного человека, потому что он придумал убийство. Поэтому на него записываются все грехи всех убитых после него. Мусульманин, не мусульманин, всех людей. Потому что если ты распространяешь добро, то после смерти это добро тебе идет савабу. Но если ты распространяешь зло, то это зло после смерти тоже идет тебе злом, грехом. Ты положил начало этому. Научил кого-то курить, пить, носить мини-юбку, пожалуйста. Все это тебе будет возвращаться грехом. Пророк ﷺ сказал, кто бы ни направил острие на брата по вере, даже будь он родной брат, того проклинают ангелы, пока тот не уберет его. Если ты направил острие, то есть копье или это нож или еще что-то, даже пистолет, например, да, тебе уже проклинают ангелы. Ты пока не убил его, а просто направил. Просто вытащил нож и направил. Тебя уже проклинают ангелы. Пророк ﷺ также говорит, когда, говорит, человек направляет острие, нож или меч там или еще что-то, то шайтан, говорит, может вырвать у него этот нож и убить того человека. Чаще всего убийцы, очень редко есть убийцы, которые преднамеренно, кроме вот этого случая, наверное, да, Новой Зеландии, там специально вошел убивать, бытовые обычные убийства, они случаются непреднамеренно. То есть он взял нож, он дальше не знает. Он не планирует, что делать дальше. Дальше делает шайтан. Конечно, сажает в тюрьму не шайтана, а сажают этого человека, потому что он взял нож. Поэтому пророк ﷺ говорит, даже не направляйте, говорит. У нас раньше в детстве говорили, когда направляешь нож против кого-либо, нам говорили, не направляй, пычак заная. Нож может стать длинным. Я в детстве думал, как это вот такой нож может стать длинным. Я представлял себе, как он растет. Да? Дети. Смысл был, естественно, в другом, что этот нож, он может оказаться не там, где ты хочешь. Или думаешь. Поэтому у нас убирают, даже нож, когда просто лежит направленный к тебе или к кому-либо, его даже убирают. С детства нас так учили. Вот это, дорогие друзья, святость, к сожалению, пропадает от таких вещей. А ведь пророк ﷺ даже запретил пугать мусульманина. Не то что убивать, а пугать его даже нельзя. Например, был случай, когда в Хунайне, в одном из сражений, это не в Хунайне, ошибаюсь, это другой случай. В одном из сражений один мусульманин шел верхом и заснул. Другой пришел и начал вытаскивать из его колчана стрелу. Тот проснулся и испугался. Он думал, что у него отбирают оружие. То есть враг напал. Он испугался. Пророк ﷺ, узнав это, сказал, это, говорит, не подобает мусульманину пугать другого мусульманина. В другом случае один спрятал
посох другого мусульманина. Тот ходил, искал, беспокоился. Пророк, саллаллаху, это, говорит, нехорошо сеять беспокойство в душе мусульманина. Вот на прошлом джумга у нас у одного брата увели ботинки. Мы неделю ждали, не вернули. Этот человек здесь или нет? Он, ну, наверное, нет. Он не вернулся, наверное, да? Как он вернется? Ботинками ушел за неделю, мог, наверное, вернуть. Он посеял беспокойство в душе мусульманина. Он не просто спрятал, может быть, спрятал ботинки, да? Кто его знает? Он увел эти ботинки, как бы, и взамен даже ничего не оставил. Нехорошо тоже, галоши хотя бы мог оставить. Вот поэтому это очень нехорошо, когда ты сеешь страх или беспокойство в душе мусульманина. Уже нехорошо. А когда ты угрожаешь ему, а когда ты кричишь на него, еще хуже бьешь, еще хуже убиваешь, понимаете, это уже нет оправдания этому греху. Уже нет оправдания. Вот это ислам запрещает даже пугать. Заметьте это. И я знаю, что некоторые мусульмане шутят друг над другом, да, такими вещами там. Ключи могут спрятать там, еще что-нибудь там, да. Вот имейте в виду, это делать нельзя. Надо постоянно приносить радость друг другу. Есть хадис не про убийцу, а про того, кто помогает убийце. Пророк, саллаллаху, сказал, кто содействовал убийству мусульманина хоть полусловом, то есть указав просто, например, там пальцем или как-то еще, да, тот встретит Аллаха в судный день с надписью между глазами своими «Отогнанный от милости». Все. Он просто помог. Может, он просто указал или еще что-то, да. Сейчас мусульмане друг на друга даже заявления пишут, не то, что там помогают убивать, да, сами являются инициатором вреда этому мусульманину. Сами являются инициатором. Пророк, саллаллаху, говорил же, да, что вот, например, ты не можешь навредить соседу. И когда тот человек спросил, неужели я не могу ему никак ответить этому вредителю соседу, да, пророк, саллаллаху, нет, говорит, никак не можешь ответить. Терпи, пока он умрет, или ты не умрешь. Меня спрашивают, вот, говорит, один человек пришел, вот, говорит, мой сосед, у нас стоит, говорит, на тамбуре мешок с сахаром, он постоянно оттуда берет мой сахар. Что мне с ним делать? Ну что, говорит, ну как его наказать я могу? Да, ну цену написать можно, не знаю еще, что можно сделать. Никак не накажешь. Все, либо песок к себе убираешь, а если к себе уберешь, он еще скажет, а что ты убрал? Да? Что я сейчас буду есть, может сказать? И не уберешь? Вот и стоит. Остается терпеть, пока он не умрет от диабета. Да? Или ты. Понимаете, у нас нельзя навредить мусульманину. То есть никак, даже если он делает против тебя какое-то зло. Есть такой хадис очень интересный. Всевышний Аллах посылает на обитателей ада чесотку. Они начинают чесаться. И они, говорит, чешутся до такой степени, что раздирают свою кожу до мяса. И тогда голос спрашивает у них, не мучаетесь ли вы из-за этого? То есть вам страшно, вы мучаетесь из-за этого? Они говорят, да, говорят, мы очень сильно мучаемся из-за этого. И тогда им будет сказано, это вам за вред, который вы нанесли мусульманам в земной жизни. За любой вред. То есть мало того, что они в ад попали, уже горят, мучаются, еще у них есть отдельное наказание. Они будут чесать себя, пока не раздерут до мяса. Чесотка, дорогие друзья, я однажды с одним врачом разговаривал. Он мне говорит, а ты знаешь, говорит, что самые страшные мучения для человека? Резать, колоть там туда-сюда. Он говорит, нет, самое страшное, говорит, это когда чешется. Ты сам себя раздираешь. Вот попробуйте свою кожу разодрать. Поцарапать даже попробуйте. Начинайте царапать и сразу останавливайтесь. Больно, да? А когда чешется, вы же царапаете это. То есть вы даже боли не чувствуете. Вы настолько сильно чешете, что вы даже боли не чувствуете уже. Чесотка – это сильнее боли.
Есть люди, которые до крови раздирают. Ко мне, говорит, пришла женщина, у нее была чесотка в одном месте. И там было разодрано до крови. Я говорю, что вы делаете? Я спрашиваю, зачем? Говорит, не могу, говорит, терпеть. Разодрано было до крови, говорит. Все. Это вот это страшная вещь. И Аллах Тааля знает об этом. И в аду для таких людей есть такое изощренное наказание. И тут не написано за убийство, тут написано за вред, принесенный мусульманину. Это может быть любой вред. Понимаете? Любой вред, вещь украл или еще что-то словом и тому подобное. А за убийство это уже вечное за это наказание, дорогие друзья. Поэтому жизнь человека, и особенно жизнь мусульманина, она священна, она ценна, потому что каждый человек – это создание Аллаха Субханаху ва Тааля. Аллах Тааля в хадисе Кудси говорит, да, «Халяктуху биядайя», я создал его двумя руками. Имеется в виду здесь не про эти руки, которые у Аллаха, естественно, у него нет тела, как такового, да, то есть мы не можем его себе представить там с руками, с ногами. Хотя некоторые говорят, что это доказательство того, что у Аллаха есть руки, оба они правые, есть такое тоже, да? Это акида уже. Но этот хадис мы по-другому трактуем. Как в этом хадисе сказано, что Аллах сам создал человека. Это творение, создание Аллаха Субханаху ва Тааля. Когда, например, вы работаете в какой-то компании, вы босс, точнее вы сотрудник, есть босс, самый главный, генеральный там, да? И он приезжает туда на машине. Естественно, у него самая крутая машина, у этого босса, правильно? У него всегда есть особое место, куда он ставит свою машину. И все люди обходят эту машину стороной. Почему? Потому что это машина босса. Все. Это понятно уже. Если надо, помоют даже. Если скажут только, не так просто не помоют. Иначе помоешь не так. Против шерстки. И все, попал. Да? Поэтому, если скажут только, то помоешь даже. Все сделаешь. И поэтому, когда ты не уважаешь человека, ты не уважаешь его создание. То есть не уважаешь машину босса, ты не уважаешь босса. Это аналогично. Уважаешь машину, уважаешь босса. Здесь то же самое. Если ты не уважаешь человека, ты не уважаешь Аллаха, его создание. Всех Аллах Тааля создал, любя их. От любви не просто так налепил, а любя их создал, понимаете? Поэтому любимое творение Аллаха пугать или убивать или что-то с ним сделать, это категорически запрещается. Поэтому это идет с большими грехами. То есть предаешь товарища Аллаху, убиваешь человека, они идут вместе. Потому что это вызов самому Аллаху Субханаху ва Тааля. Дорогие друзья, пусть Аллах Субханаху ва Тааля простит грехи умершим, нашим братьям, сестрам, мусульманам, которые пострадали в Новой Зеландии. Пусть Аллах Тааля поможет их семьям пережить эту потерю. И пусть эти умершие обретут смерть шахидов, мучеников и попадут в рай без расчета. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.